Ассаламу алейкум. Біз бүгін Вахитова урамындағы 9-ші йортта Асадуллина Алсинәдә қонақта. Bismillah. Так, Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Аллахның рахматы белән менә килдек. Сездә кунакта. Әлбәттә, инде безнең максатыбыз менә шулай. Танышу. Иң беренче, әзрәк шәһәрдәшләребез сезне белсен, күрсен, ничек торасыз, сезнең тормышыгызны. Шуңа күрә әйдәгез, танышыйк. Минем исемем Салих хәзрәт, сезнең? Алсинә. Алсинә. Алхамдулилlah, Алсинә. Менә 13-нче елда инсульт булды. Көтмәгәндә, уйламаганда. 14-тән 15-нче елга кадәр инвалидность биргәннәр иде. Аны 1 елга гына. Аннан соң терапевт минем невролог юк дип, шул 15-нче елда алдылар да, шуннан соң мин инвалидность алмадым. Менә 21-нче елны инде телевидениегә барып, телевидение аша ясаттырдым. Инвалидность. Сезгә журналистлар булышты инде. Әйе. Ага. Димәк, сез үзегез турында әзрәк искә төшердегез. Шулай бит? Әйе. Димәк, менә шулай телевизор аша инде әзрәк мәгълүмат җиткерү, кешеләргә әзрәк күрсәтү, аның файдасы бар. Димәк, шулай бит инде. Әйе. Менә безнең дә шундый максат. Хәзер инде телевидение генә түгел, хәзер инде төрле социаль челтәләр бар. Безнең шәһәрдәшләребезне әзрәк аларның хәлләрен белешү өчен ки, кайчакта кешеләр бер өйдә яшиләр, бер подъездда яшәргә дә булырга мөмкин, бер-берсен белмиләр. Әзрәк үзегез турында әтиәннәрегез, менә эш урыныгыз, кая эшләдегез, ничек хәзер? Мин 95-нче елда мәктәпне бетереп, Тобылгы мәктәбен бетереп, монда әтиәни янына килдем торырга. 17 яшьтән соң инде 11 классны бетергәчтән. Монда әтиәни Миридикедә торганнар иде инде. 4 бүлмәле квартирада. И монда килеп, шул укырга кереп, укырга Кибетчегә укыдым да инде 44-нче училищеда. Элгәре 44 иде, хәзер белмим. Шушында укып Кибеттә бер ничә ел эшләдем. Кибеттә эшләп туйдыргачын охранага киттем, теге домостроительный инде охранага. Өйләр төзегәнне сакларга инде, төзегән өйләрне. Стройплощадкада. Әйе. Шунда 7-8 ел эшләп, тоже как бы под сокращение попало, и аннан соң Шинныйга барып урнаштым. Шинныйда 1 ел эшләп, 2-нче сменага башка җиргә күчәргә дип җыйнган идем. Мине начальник җибәрмәде инде. Шуннан соң увольняться итеп, тагын берәр кая эшкә урнашырга дип биреп, уйлаганда 13-нче елда инсульт булды. Менә шуннан соң хәзер кем мине алсын эшкә, бер кул гына эшли. 13-нче елда сезгә ничә яшь иде? 36. 36. Сез ул вакытта киевдә түгел идегезме? Юк. Ягъни сез тормышта бер үзегез инде. Әйе, бер үзем. Но килеп булыша инде минем племянник, менә диваннар алып килә. Үзем табам инде булыша, күтәрергә. Менә шкафлар ясарга племянник тоже килеп ясады инде. Мен үзем генә эшлим инде бер кул белән.
Сіз пенсияда енді қазір, инвалидность инвалидности. Пенсия көп мі аласыз? Менә узган айны 10,070 сум алган идем. Теге пенсия арта дигәчтен, может, арткан булгандыр инде ул 300 сумга. Анда 300 да күпме дигәннәр иделәр. Менә шушы пенсия гына инде. Тагын бер кул белән бер кая бармыйм, бер кемешкә алмый. 13 елдан хәзер инде 10 ел 10 була, 10 ел була. Булай әкрен йөрисең дә бит. Әкрен йөрим, Урамга чыга аласың инде була. Ну, әкрен генә чыга алмыйм инде, таяклар белән таяк буласың. Булай кул эшләми инде вообще, күтәрелми дә. Шулай итеп менә 10 ел. Әтиәнигез? Әтиәнем күптәннән исән түгел. Әтиемә 15 ел булды. Үлеп киткән, әниемә тоже где-то 10 еллар бар инде. Алар исән түгел. Но минем братишкалар бар, аларның үзләренең тормышлары. Алар мин чирләгәчтән мине белмиләр дә алар. Даже звонить та итешкәнебез юк. Бер туган братишкалар. Әйе. Ягъни туганлык җипләре өзелде сезне. Әйе. Шул чирләгәчтән инде чирләнгә кадәр инде булышырга дип йөридем, булышайдым инде бөтенесенә. Хәзер чирләгәчтән кемгә мин ничек булышып булмагачтан. Сез ниндер лечение аласызмы, ниндер реабилитация бармы? Менә 12 мартта милосердиегә язылдым инде мин соцзащитада. Теге елны август ахырында. Менә хәзер 12 мартта инде ятырга барырга. Көн тәртибегез ничегрәк, менә көне буе нәрсә белән мәшгульсез? Менә минем мәшгуль. Шәкият Шәриф укый инде. Мәче, җыештыру инде. Хатын-кызның нәрсә булсын инде. Ашарга пешерү, хоть үзем генә булыйм, все равно ашарга пешерергә кирәк. Булай укырга инде тырышам. Ниндидер теге хобби дип әйтәләр инде, теге яраткан эшләрегез менә. Бәйләргә ярата идем, бер кул белән генә бәйләп булмый. Әйе, бер кул белән генә инде әлбәттә. Нәрсә эшләй аласың шулай бит инде. Булай бәйләргә ярата инде мин, конечно. Бер кул белән генә буласың, булмый. Хоббиларым юк. Әнә минем хоббием кибортыннан карарга җыештырырга. Иптәшегез мәче. Иптәшем мәче. Хоть ал бар. Гадәтчә инде без менә шул топшуларны бит инде максат белән күрсәтәбез. Максат безнең әлбәттә бер-беребезгә якынрак булу. Максат безнең менә шундый авыр тормышларны күрсәтү, чөнки кемдер мисал өчен бераз ниндидер сынаулар кичерә башлагач, ул түзә алмый. Шуңа күрә менә шундый тормышларны күрсәтеп әзрәк, әлбәттә иң беренче үзебезгә үрнәк алу, чөнки онытылырга түгел, заманы хәзер. Инде шундый кибетләр безнең ризык белән тулган, хәзер нәрсә телисең шуны алып ашый аласың. Әмма ләкин шундый вакытта да, шундый заманада да әле бар менә шундый авырлыклар кичерә торган кешеләр, сезнең кебек. Инде шуңа күрә без менә шундый кешеләрне табып, үзенчә ничектер ярдәм итәргә тырышабыз. Безнең менә кайнар ризык һәр көнне. Әгәр дә медицинский сопровождение алып бара алабыз икән, әгәр дә ярдәм итә алабыз икән, инде тырышабыз инде шулай да. Шуңа күрә менә миңа ерак түгел монда Кайманова 16 үзегез беләсез инде милосердие, монда ерак түгел миңа. Теге кинәт ниндидер менә шундый борчыла торган, бәлки бар сезнең сорауларыгыз, бар шундый сезнең теге ихтияҗларыгыз, теге кинәт менә острый, скажем так. Минем бик острый менә шул кварплата зур теге түләмәгәчтән, эшләмәгәчтән җыелып барды. Җыелып бара. Әйе. Аңлашылды. Шул кварплата гына инде минем. Башкаларын аны
була уйлап табып. Сезнең былай каядыр авылга барып теге туганнар белән индер араны Мен тотасызмы? ижейге генә кайтырга инде хисабым. Алар минем авылда торалар 80 чакрым менен Тубылгы тагы. Килендә инде хәзер абый да бик яшьләр түгел. Абыйга 55 яшь, киленгә 50. Минем 2 племяннигым бар, аларның малайлары инде. Шалыда торалар, берсе медицинада эшли, икенчесе заводта эшли инде. Бик сырасам инде алар кирип алырга да могутлар, шул авылга алып кайтырга. Әле пока вакытыбыз юк ди. Олысы медбрат булып эшли скорыйда. Бер выходной юк ди, көнне-төн эшлибез ди. Кеше җитми, шуңа күрә инде. Алар сезгә как двоюродный була инде. Әйе. Сезнең двоюродныйлар белән элемтә якынрак бер туганнарга. Әйе. Туганнарга караганда инде. Туганнарым белән. Да, ни кызганыч. Сезнең ниндидер менә шәһәрдәшләребезгә әйтәсе сүзләрегез бармы? Ничектер менә бәлки моңзырларыгыз бармы сезнең? Шәһәрдәшләргә нәрсә дип әйтергә? Яшьләргә главный эчмәскә, хулиган итеп йөрмәскә, менә шул эшү әйбәткә алып бармый ул. Менә мин үзем 9 класстан эшли башладым, акча кирәк булгачтан. Шулай яшәргә, тыныч, тату яшәргә кирәк. Сугышлар гына булмасын, Ходаем. Бик куркыныч нәрсә. Украинаның караганда вообще куркыныч. Андагы кешеләргә инде Алла ярдәм бирсен. Нинди генә сынаулар килмәсен, без бу тормышка әлбәттә оптимизм белән карарга тиешбез. Әле менә бит сез әзме күпме тормышны ничектер алып барырга тырышасыз. Шуңа күрә яшисең килгәчтен барасың инде, бер нәрсә дә эшләп булмый. Һәм инде менә шул Хафтияк шәриф укып, дугалар өйрәнеп, өметне өзмичә. Өмет өзгән юк, әлхәмдүлилләh. Әлхәмдүлилләh, Аллаһка шөкер. Үзебез көчле булыйк. Һәм инде шәһәрдәшләребезгә үрнәк күрсәтик. Әлхәмдүлилләh. Менә минем телевидениедан бер әби күргән иде, Ольга Васильевна дигән әби инде. Үзе дә инде ул ширле. Йөри алмый инде. Йөри инде ул, әкрен йөри. Позвоночнигы повредил диме инде. Ул булыша инде, аңа бик зур рәхмәт, Алланың рәхмәте яусын, исән сау булсын. Ул сезгә булыша? Әйе. Машаалла. Ничек булыша ул? Матди ярдәм белән. Продуктлар ире белән машинада алып киләләр, менә теге елны җәйкене 5 пакет алып килдем. Инде мин дә үзем күтәрә алмагачтан күршеннән сорадым да инде 5 пакет алып мондан да бәрәңгеләр, кишерләр, бөтен нәрсәсен ул әлхәмдүлилләh бирде. Менә яңа елга кадәр тоже инде яңа ел бүләкләре җибәрдерде инде ул. Килене белән ире китереп бирделәр. Үзе ширле. Үзе ширле. Булышырга тырышам, миңа булышсам җиңелрәк була дип әйтте инде ул. Ягъни үзе шундый ширле килеш, позвоночник белән яфалана, үзе ярдәм итә һәм шул ярдәм итеп ул рәхәт, тормышның рәхәтен күрә. Җиңеләйтә аңа. Шулай бит Аллаһ Тәгалә. Җиңеләйтә ди. Әлхәмдүлилләh. Карагыз, изгелек аркасында кеше хәтта аның тормышы үзгәрә. Аллаһның рәхмәте. Исән сау булсын, Ходаем, Аллаһ Тәгалә исәнлек бирсен үзенә. Менә бит сез дуга кылып торасыз. Менә бөтен бу дөньяның максаты да шул инде. Кем сынауга шундый дучар булган икән, аңа кемдә ярдәм итә. Әмма ләкин үзе ширле булган кеше, үзе авырлыкларны кичерә торган кеше, үзе ярдәм итсә, ул үзе бер Аллаһның рәхмәте. Шуңа күрә бу кызык. Ул гел булышырга тырышам ди.
телевизордан күрсәм дә янда акча салам инвалидларга инде. Бер тырышам инде ди. Яхшы, менә шундый көчле рухи эчтәлеге белән шундый көчле шәхесләр сынауларны кичереп, әле кемгәдер ярдәм итәләр. Менә бит ничек. Менә аның Авырлыклар басмый дип мине үзе шулай йөри инде. Машалла. Авырлыкларга басырга бирмим дигән сыман инде. Менә ничек. Алхамдулилла. Шулай. Ну, ни кызганыч, бер туган Туганнарың олай булышмый. булышмый, кемдер үзе шундый авырлыкларны кичергән кеше булышырга тырыша. Аллаһ Тәгалә бер кашын да үз кулын калдырмый. Көтмәгән җирдән сиңа ярдәм итеп тора. Шулай. Безгә дуа гына кылып торып шулай Аллаһка шөкер итеп кенә алга таба шулай башны күтәреп яхшылыкка өметләнеп иншалла яшәргә кирәк. Алхамдулилlah. Һәм менә бу Ольга Васильевнага да инде әлбәттә аның өчен теләкләребез, аңа рәхмәт сүзләребез әлбәттә булсын иншалла. Менә бит Гелин дуемнан да чыкмый аңа рәхмәт укыганда да амин әйткәндә дә гелисемдә ул минем. Менә бит ничек. Дуага лайыклы булып чыкты бу кеше шәхес. Бу Ольга Васильевна ул каяндыр телевизордан күреп ярдәм итә. Шулай звонит итте дә ул миңа, ул миннән сорады. Нәрсә кирәк сиңа ди. Мин үзем әйтә алмыйм, янда кеше түгел. Бер кайчан да кешегә шулай мөрәҗәгать иткәнем юк минем. Ул сорады да инде. Ярар, мин үзем беләм аннан соң дип. Иншалла. Бу бит инде нәрсә турында сүз? Бу димәк, бу шәһәребез без әле бер-беребез турында борчылабыз дигән сүз. Без әле бер-беребезне игътибардан калдырмыйбыз дигән сүз. Ягъни без бер-беребезгә якын булырга тырышабыз иншалла. Ya Rabbi bizne gafur et, hatamızını kişir. Менә бит нинди тормыш, язмыш, кайчакта бер туган никәшләре ярдәм итми, бер шәһәрдәшебез шундый ук авырлыкларны кичергән кеше телевизор аша күреп, Алсинәгә ярдәм итеп тора. Бер-беребезгә якынрак булу дигән сүзләргә бер дәлил булып тора. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатух.